Adam bilen Hıva Tapşun'da Leysen hem Ruslan Ahtemovlar gailesi. Leysen Mahmutova'nı biz Züleyla Türkümünün solistkisi bularak da, telefilmlerde oynağan roller arkılı da yakışı bilebiz. Lakin inilik biz anı, halkımızın yaratkan artistleri İslamiye hem Halil Mahmutovlarının kızları bularak kabul ettik. Şuna göre de bugünkü engeme biz de inilik eti yenilerge bulan mühabbetten başlandı. Benim en iyi bilen etiğe etkisi sözler kubinde olur. Borsunda aytıp da bitirip bulmay. Men elbette olarına yaratam. Olarga sıklanam, olar bilen gırılanam. Olar ömür boyu biz işlerine koşuk bulgan kişiler. Türlü tübeklerde, türlü şaharlarda bulurga turu kele. Hem her bir konserttan son benim yanıma kelip, sen tigi Mahmutovlar kızı mı deyip sırıyorlar. Men aytam, eye, oy eti bilen eniñe zur ittirip selemler eyt. Biz olarını şundı yaratabız, şundı matur bar deyip miñe kelip eytiler. Menim üçin elbette bu gururluk. Çünkü olar koyşandır şuşu kişilerinin köñillerine solgan jılı eli de soklana. Hem xalık olarını şunun üçin yaratadı. Başmaklar bayadı. Başmaklar? Hayır, başmaklar. Başmaklar. Belmeymiş ol. Gayle yılında bizim bütün gayleni Sabantuy'a çağırdılar. Bizim prezidentini Mintimir Şaripovich Şaymeyev'ni karşılarına hem onun bilen kelgen konaklarını Susu Sabantuy'da yırtıp, Sabantuy oyunlarını kursatırga deyip, bizge matur ettirip külmekler tiktiler, tatar külmeklerin. Hem biz olarga neciktir küngillerin kütarıp, yanlarında jirge teyşeydik. Yarar Susu kün kilip jetti, bizni kendirdiler, bastırdılar, bar bizde kütabiz indi. Hazır Irak'tan kışkıralar kileler deyip indi, bizim bütün artistler, bulgan, yanımızda bulgan artistler, biz bizi biz indi şov, şov gır itip, küngüllü jırlar jırlap, bularını kütebiz. Irak'tan prezidentinin kelgenini kurduk, jırlay başladık. Bizge kilip jitkenşi, neşiktir orabız, orabızga ten soğuşuları bastı, prezidentini bir Kürmüşe de kaldık indi, neşiktir yanımızda kelgeni bizini kurduk, lakin yüzün kürmüşe kaldı minanın. Bir menni Şaymeyev gümümen koyadır yokka çıktı. İndi kilip jitken de ne, meytem koyasın bular. Olda koyadır eniler kaldı, etiler kaldı, min neşiktir ortlara kaldım. Hem korasam bütün kişi neşiktir oyak işine basıp, oska koruyların işleptir. Min de nerse buldu iken deyip, olga tırmışa tırmışa olga uzdum. Korasam bizim prezidentimiz neşeptir osta. Biz bütün kişi basıp duray, avul neşeptir osta. Nişliyken deyip korasam, benim eni olduğunda bir tizin şükken idi. Bu bilesin, bu benim için nelidir şok buldu. Şok hem gırırlık. Mine prezidentler senin eninde, mine şulay tizlendi basıp tırsınlar idi. Bu bit zor derece, bu kişinin senin alda baş iyiğini anlata, ul senin yaratkan kıysin anlata. Min elbette indi mine bu kürünüş büyük gajeplendirdi. Çünkü prezident kibik zor kişiler yaratkan artistler yanından kul bulgap uzırvada mümkün. Hem onda enini kışaklap, etige kul berip, neşiktir mine bütün kişi aldığında, konaklar aldığında mine özünün hürmet, özünün münasebetin kursetken için min bik şot, min bik gurur. Ola birse, ola birse bizge de şuşundik derecege jitirge yazsın idi. Siz nerse süylegeniğinizi anlıysız mısın? Anlıyım. Min real problemadan şığı yolunu takdim etem. Nindi problema? Minde meselen bir nindi problema da yok. Siz nerse Abdurrahman Şamsiyevich şaştığız mı öyle? Власти гечтен ыкланырга белмейсизме? Сиз нерсе менен уйнашып патын ясарга болдуңузмы? Нерсе сүйлөсүң син, Бадриева? Эмне сакыткан экенсиң сиз? Бузур хабарны ишеткеч, шатлыгынан муйныгызга барып басылыңыз депме? Нишлим соң? Бу бит приказ. Мина димеге бүтән кеше табыгыз. Кимне табыйм?
Мен битинде бу проблема менен эки отна жафаланам. Ни ашы алмайм, ни ыктый алмайм. Тобурга коян. Бүтүнүсү кеуде, эс кызлардын жигиттери бар, риза болмасына кор тапаларга мүрөжагат айта алмайм битинде мен. Эс боюнча сиңине туура келесиң. Тим боли жалгыз, корт кыз, мине деген бар. Сен менин лишне тырмышыма кысылма. Хазыр заманасы шундай. Әне 35-те кеуге чыгалар, 45-те бала табалар. Койшан тилим, шунда парлы булырмын. Аңлашылдымы? Әлбәттә, анды танылган кешеләрнең балалары булу бик авыр. Чөнки сиңа гел нәрсәдер кеше алдында исбат итәргә тырышасың син. Үзеңнең дәрәҗәңне күтәрергә тырышасың, чөнки гел нишәптер уйлыйлар, боларның әти-әниләре менә мондый танылган кеше булгач, аларга җиңелрәк, аларны төртеп баралар, аларга аңлаталар, балалары бер нәрсә дә белми, әтиләре генә өйрәтә дип уйлыйлар. Ул кызганычка каршы дөрес түгел. Юк, әлбәттә без тырышабыз, үзебезнең иҗатта юлыбызны табырга, әлбәттә инде гел әни белән әнигә салыны булмый. Аларга мин рәхмәт кенә әйтәсем килә, чөнки алар бер кайчан да безгә аяк чалмадылар. Телисең икән, эшлә. Эшләп кара, булдырасың икән, эшлә. Булдыра алмыйсың икән, анда җирмә дә кеше килдереп йөрмә дип әйтәләр иде. Һәм бәлки аларның менә шушы юл биргәнлектән ниндидер менә шушындый иҗат яктан әле төрле-төрле юлга кирип китәм, һәм мин аларга бик рәхмәтле. Алар безне аңлыйлар иде, һәм безгә терәк булып торалар иде. Шуның өчен без әлбәттә аларга рәхмәтле. Балам диеп, бирдең назын, җылы җиле, булдың язның синең кызың. Қозын әттейім дейт, жырлар жырлай. Әтті кәйе, ұзын бұлсын, ғымыр язын, тәңірі көктен. Мин аны балаларына алай менә шулай уйна булай уйна дип өйрәткәнем юк. Чөнки алар үзләре дә Аллага шөкер, барса да укыганнар. Режиссер әйткәнне ала беләләр. Теге спектакль куйганда әлбәттә өйрәтәләр инде ул. Мин менә спектакль үзем куйдым, мәсәлән, спектакльдә мин аларны алдым, Лилияләрне, Ләйсәннәр ул вакытта әйтелә дә, өйрәтелә дә, тиргәшәсең дә, тиргисең дә. Ә ләкин әйтәсем килә, ул бит минем беләгенә эшләми, безнең бит төп режиссерыбыз бар. Каяндыр килеп куялар, мәсәлән, алар гадәт бит инде ул вакытта мин аларга ничек тә булайрак уйна, тегеләк уйна дип әйтә алмыйм, чөнки башка режиссер белән эшләгәндә аның әйтүе буенча эшли бит инде ул. Бер-бер белән артист әлбәттә уртак тел табырга тиеш режиссер белән. Менә шушы вакытта мин аларга беркайчан да кысылганым юк. Алар үзләре дә сәләтле, Аллага шөкер. Нәрсә эшләргә инде миңа хәзер? Нишләргә дип? Бәлки синең дә вакытың килеп җиткәндер. Кияүгә чыгырга дим. Ул җитмәгән, аны килеп терәделәр. Илдар әйбәт егет бит. Үзе уңган, эшлекле, авылдашлары ярата үзен. Ә егетең инде үзе чибәр, матур. Ә күзләре зәңгәр. Аның зәңгәр күзләре белән нишлим? Сын бирде ұсатмын бит шуны. Бир мускулым да тартмай бит шул якка. Илли нерсегене шунда, илли нерсегене. Пышмеген, меми оғыз, бұзау. Сын ярамы бит инде олай кіші турында. Бәлки оның білен бір нәрсе болғанда. Не істей болсын инде оның білен? Уф, яратмай мандайларына, міскінлеріне, өздері үшін сөзде де шалмай тұрғандарына. Бұса болсаң инде ол кеуделі, ұзын, ақылы. Сын неше мыңыншы тапмадың сын? Табарға айдан дайын?
Yok andılar. Yok. Bulsa da bire uykuyor genelde. Üzler yaza, üzler jırlı, üzler koya, üzler biyi deyken, üzlerine değil mi elbette onlar? Okuyan balalar bitindi. Bir tuşları da var, bir jırlatuşları da var. Şuna göre, min rahatlanamaydı. Allah'a şükür, bizge şartlı kına ol. Balalarının seliyetli buluğu büyük eybet. Onlar bizden de ustarak indi hazır. Leysen ol sıra zaydı. Min sanat kişisi bulan, tiyatrda işleyim, artist olacak bunu. Ol şuna göre 11 yaşından oynay başladı. Seni kürsem düzü Bizim anne bilen ate elbette indi pensiyada. Lakin mine aytalar bit uruslarda bar şunday aytım, второе дыхание. Mine olarda mine şu ikinci второе дыхание başlandı. Hem onun bilen toqtalıp qalmasın idi. Mine şu второе дыхание, третье дыхание, четвёртое дыхание mine devam etsin idi. Hem tağında ijadi yaqtan olarga zor uŋışlar tilim. Elbette indi isenlik sağlık. Bütün eybirler var, bütün nerseler var. Mine rahatlanıp yaşasınlar gene indi. Tınlışlıkta yaşasınlar. Tilegen eybirlerin işlesinler, bahtlı bulsunlar. Abi babay, min siz ne yarattam? Uzun gümür, anansın jatta unuşlar, selametlik, tınışlar. Biz etçilerini, annelerini bir kere atabız. Gelişekte biz onlarını gel, şatlık şatlandırıp tırırız. Sizde bülek. İ tuğan tel, İ matur tel. Etkemen kemnin tülü. Dünyada kub nerse bildin. En tuğan tel arkalı. Dünyada en maturudur, bəbi tapqan hatın kız. Leysen Mahmutova əli köpten tügülgene, ikinci tapqır əni bulu bəxtine erişti. Ləkin siz onu hazırinde bəbi qarab oturayken deyip yalğışa kürməgiz. Ol ır yana qış qoat bilen, yanadan ijat qaşımdı. İkinci balam tuğum bu elbette tabii hal. Çünkü biz gailede iki biz bulduk. Benim Lili apam, min bulgaş, mina terek kişi buldu. Hem elbette Süleyman'a da terek bulsun deyip, bizim Yusuf'u biz tuğdu indi. Min enini anlayayım. Bilesiniz mi, ikinci bala tuğu ultağında bir bala ol. O bəxit. Eminde tağında zor bəxit şekilli, mine iki balan mine mında. Hazır televizor qarab oturğanda yanıma Süleyman oturdu da bu qolda indi Yusuf meytem, ey Süleyman meytem, min hazır şunday bay buldum. Süleyman, da deyip qoydu. Bu şınlıqda
зур бәхет һәм зур байлык. Дес все равно радует. Как бы радостно с ними. И все равно это будущее, как бы, для всех. Также для дедушки, бабушки наших. Жәннәт бакчасында йөрдем, җимеш агачы күрдем. Төз алмадым шул агачтан, алтын җимешен өздем. Her bir әйбер үз вакыты белән килә икән. Менә мин бит бер кашанда җырлармын дип уйламаган идем, нишектер үз-үзеннән килеп чыкты, менә мин җырга күчтем. Аларсың бер кашанда җырлар язганда мин сценарийлар яза башармын дип уйламаган идем, нишектер үз-үзеннән менә шушы килеп чыкты. Ярый әле мин ризалаштым. Ә кирәк дип Сабира әйбегә өйләнергә кушсалар. Аңа 72 яш. Кирәк дип аңа да риза булган булар идеңме? Илдар, сен мені ғафу ет, конечно. Сен көзлі бүкен кібік. Тұр дейсәлер тұрасың сен. Йот дейсәлер йотасың. Сон сен бит ер кіші бит сен. Қойдасың сенің ғұрырлығың. Мен-менлігің қойдасың сенің, ә? Нервім қозғала башлайын да. Уф, өлем. Пішмеген. Жібеген. Құдайым. Нешеп өзімгіне ират болып тумағанмын екен, ә? Минемчә, менә бу минем бала табуым, ул миңа ниндидер вакыт бирелә, миңа уйларга, нәрсәдер эзләп табырга дип уйлыйм мин. Бу минем өчен уйлану һәм эзләнү вакыты хәзер. Чөнки уйлар бик күп, ясыйсы әйберләр күп, нәрсәдер эшлисе килә. Нәрсәдер менә мойдарасы килә, ниндидер зур-зур эшләр эшлисе килә. Справедливость! Бар бул дөньяда юкмы? Билемдә бит. Матур буласым килә. Минемдә яратасым, сөясем килә. Минә бәхетле буласым килә. Ә минем кеше күрәсем, кешегә күренәсем, дөньяга танылсым килә. Да! Звезда китайского мультфильма. Хыялларыгыз тиз арада тормышка ашар. Күпме шулай үпкәнмендер син дип салкын чишмәне. Тымау төште бырыныма, тауыш әллә нишләде? Доктор әйтә, күбешүләр киткән ахыры бик күпкән. Мәхәббәтең ялкынынан ялкын сынган дип үпкән. Чишмә суы басмый икән яшрен сөю ялкынын. Үзең килеп белмәсәңче терелер идем алтыным. Чишмә суы басмый икән яшрен сөю ялкынын. Үзең килеп белмәсәңче терелер идем алтыным. Бәхәсләшеп озак йөрисезме? Нет, мы с ним так находим сразу почти вообще язык. Все равно она как бы без меня никуда. Ну, как-то, это же на самом деле какая-то мелочь или чтоб из-за этого что-то там как-то уйду из дома, не хочу. Если такого было, вообще бы все, наверное, разбежались бы давным-давно. Thank you.
театрдан нишләп китәргә булдың? Театрдан нишләп киттем? Ну, бу язмыштыр бу. Язмыштыр. Чөнки театрда калырга мөмкин иде инде әлбәттә. Ләкин анда рольләр әзлектән мен ничектер минем яш кешем үзенә урын таба алмыйча менә иште булган энергиямне бирә алмыйча интегә идем мин. Аның хәтле шуның хәтле күп иде ул. Койларга гына куйырга белмичә интегеп җыр идем. Менә шуңа күрә җырлар элек яза башлаган идем инде мин. Мен шиктер шуңа күрә җырлап киттем. Аннан соң менә хәзер җырлый хаман җырлагач тоже ничектер күңел сүрелә. Мен шиктер сценарий язу барлыкка килде. Ләкин мин тагын алдагы көннәрдә дә тагын ниндидер бәлки ала берсе тагын бер нәрсә язармын. Бик тә бер тапкыр кино төшереп карыйсы килә. Юк, алар әлбәттә иҗат вариантлары бик күп алар. Ала берсе тырышырбыз, эшләрбез. Без бит все-таки Махмутовлар династиядән. Минем әти-әниләр андый кешеләр булгач, әлбәттә мин дә тырышырмын. Миңа да тырышырга, миңа да үсергә кирәк. Күрәсезме? Шын артистлар, сәхнә өчен. Гомерләрендә, сәламәтлекләрендә кызганмаганнар. Шул. Андыйлар бармак белән генә санарлык шул. Бату тупканнарны уды. Фабрика җыяларда җырлаталар. Сын, чын фабрикада эшләргә кешеләр калмаган бит инде хәзер. Әйтәм, кызлар, әндәмәйтәм. Нәрсе? Әндәмәйтәм, бізге дә жилышып, бір фабрикада қаташырға еді. Әшу. Түгі фабрикасында қатнашыла қарайым. Кейінді, нейді түгі фабрикасы мәйтәм жырларға дейм, әшу өз мұлжым. Күшіпті, ансамбльда жырларғанымызда жеткен дейді. Әлі малай қат мұлжым әлі. Ансамбльда үйрәнген. Турагыз чашка түгәрәгене, чашка түгәрәгене, сезне дусларны ышатаманы сахра ишекләрне. Сезне шатырсын, сезне күбәләкләргә. Ваша хазбек. Валлахи алдамыйм. Сезне нечене колхоз кырыны бомбитиндәргә бара. Ну, самое главное, терпение, чтобы именно друг друга как бы приподнимали или сплощались вместе. На самом деле, для чего-то живут же как-то. Именно для того, чтобы вместе решать все проблемы, которые... Хотя дети, может быть, вначале проблемы, а потом и радость. Вот он, кыз бәхетеме, ул әлбәттә, гаилә булу. Иреңне яратып, балаларыңны яратып яшәү. Тыныч гаилә, менә әти, әни яныңда булса, апаң булса, йә абый булсамы инде, менә шундый зур рәхәтләнеп, матур итеп яши торган тулы гаиләләр булырга тиеш. Менә шушы очракта, әлбәттә инде, син бәхетле буласың. Мәхәббәтне исбат итеп, пар балдаклар кигәнсез. Бер-береңе саф булырга вәгъдәләрне биргәнсез. Пар балдаклар насыйп булсын, берсен-берсе сөйгәнгән. Бер-береңе туры карап, бездең ярлар дигән. Ләйсән, сиңа бик зур рәхмәт, бала өчен. Озын гөмір сиңа. Мен сені яратам. Бір-біребізгә һәр вакытта да рәхмәт әйтеп, яратам дигән сүзләр әйтеп, яшәргә язсын.
Çünkü rahmet eter kişin bulu, sağınır kişin bulu, yaratam diyer kişin bulu, üzük, bik zor, bahittir. Sin, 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 sin.